куелган исеме белән чакырып, Венера Хәмәтнасыйп кызына сүз. Төркиләрдән чулпан, Венера төркиләрдән чулпан булган. Рәхмәт. Хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле укучылар, без бүген сезнең белән беренче мәртәбә үзебезнең тарихны барлый башлыйбыз. Сезнең җирдәге төп миссиягез дә үзегезнең үзебезнең телебезне, үзебезнең динебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклау. Хәерле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары, укытучыларыбыз, хөрмәтле балалар. Чыннан да, алып торсам да, укып барып, нәрсәгә каламыз? Сезгә бик зур рәхмәт. Әллә нинди сораулар бирәсең инде. Менә элекке әбиләр шулай эчкән, нәрсә соң шулай эчәм? Файдалы бит ул. И, күңел бигрәк матур да соң инде, әни иң матурын, иң затлысын алып кайткан. Ә син беләсеңме соң, Бөек Ефәк юлы турында ишеткәнең бармы? Кытай сәүдә юллары аша уза. Кытай! Хәзер әти дә кайтыр, балык алып кайтыр ул сезгә. Ашарга пешерегез, тагын әзер булырга тиеш. Кайтыр инде, кайта да. Балалар, тотыгыз, карагыз, балыкчының уңышы шул инде ул. Менә диңгез балыгы бик файдалы ул. Аллага шөкер, барысы да кул астында. Бәтәч, әниегез кая соң? Кара әле, эзләп килим әле. Әнигә безгә бездә балык бар, ә дөяләр юк. Дөягә кызыгасың инде син. Менә бакчабызда кавын, карбыз үсә. Ә чикләвекләрен, бизмиләрен аларын базардан да алсак була инде. Йә син инде сорау бирмә. Менә генә Кош апага тасланып китәбез икән, ул безгә матур, бөҗрәле алкалар бирер. Күлмәгеңә бик тә килешеп торачак әле, менә генә. Бар, син хәзер вакытында килә, тагын да әзер, әтиләр дә кайтты. Ага, бер генә тапкыр әкиятен сөйлә әле. Яхшы инде, бер генә тапкыр укыйм. Борын-борын заманда яшәгән ди, булган ди бик бердәм, ярдәмчел һәм тырыш халык. Үзләре үзләре әз генә булсалар да, бер-берсенә бик булышалар икән, бик эшчеләр икән алар. Көннәрдән бер көнне бу халыкка кайгы-хәсрәт килгән. Беркем көтмәгәндә, аларның җирләрен төн шикелле кап-кара аждаһа басып алган. Канатлары шул кадәр зур ки, кояшны каплап алалар. Исеме дә куркыныч икән. Әҗдерхан, кайгы һәм көенеч бөркәп кешеләрне. Кояш нурлары да юк, уңышлары да шуңа күрә җитми. Ничек кенә шушы авырлыкларны җиңеп чыгарга соң? Хәтта авылның иң көчле һәм иң кыю батырлары да Әҗдерханны җиңә алмаганнар. Инде һәркем билгеле, Аждаһаны җиңеп булмый дип башлады, язмышны кабул итте. Ләкин шулай дигәндә генә халыкка күктән йолдыз төшкән сымак бәхет елмайды. Күрше ханлыкларга да бу хәбәр килеп җиткән икән. Зур, куркыныч, җиңеп булмас аждаһа безнең җирләрне дә басып алыр дип курыкканнар ханнар. Шулай түгәрәк өстәл артында җыелышып, һәр хан үз малаена үгет-нәсыйхәт биреп, Әҗдерхан белән көрәшергә җибәргән. Иң соңгы булып Мәхмүт исемле батыр, Кече Мөхмәтнең улы, көрәшергә чыккан. Ләкин кулында кылыч та юк икән. Үзеннән 50 мәртәбә зур аждаһа кырына коралсыз чыгыр өчен кем булырга кирәк соң? Чын баһадир булырга кирәк. Сугыш озын һәм аяусыз. Җанварны җиңеп чыгар өчен барлык көчне, җитезлекне һәм зирәклекне кулланырга кирәк булыр. Күп куркыныч көрәшләр күрдем инде. Халык өчен сугышкан кеше барысын да җиңә алыр. Нинди могҗиза! Аждаһаның кара тәңкәсе, ялтырап торган кара күзле, кап-кара чәчле, кара кашлы кызга әверелгән. Шул көннән соң хан малае Мәхмүт һәм аның хатыны Әҗдерхан шушы җирлекләрдә Яшәүләре итәләр икән, ә халык Мәхмүткә көн дә рәхмәт укый, баш өстендә кояш, кул кырында диңгез ачык булган өчен. Ханлыкның исеме дә Әҗдерхан, ягъни Әстерхан икән. Хөрмәтле Әбштерхан ханлыгы, бик рәхмәт. Хәерле көн. Без сезгә үзебезнең байракны тәкъдим итәбез. Ул Әҗдерхан Әҗдерхан ханлыгының үзенең байрагы булмаган. Шуңа күрә без үзебезнең байракны уйлап чыгардык. Аның һәрберсе нәрсә дә булса символлаштыра. Ай, ул динне аңлата. Ислам динен, динен кабул иткәннәр Әҗдерхан татарлары. Кылыч, хан татарларының көчле булуын, бер-берсенә булышуын һәм Сугышырга һәм үзләренең җирләрен сакларга әзер булуын аңлаткан. Ә Аждырхан инде легендадан аңлавыбызча, ул Әстерханның исеме шушы легендадан килеп чыккан, шуңа Әждырхан, Аждаһа. Ае нәрсәне аңлата? Ислам дине. Дине. Бик зур рәхмәт. Бик матур Хәерле көннәр. Әгәр сезгә башка ханлыктан кунакка килсәләр, менә сез ул кунакны нинди ризык белән каршы алыр идегез? Төп ризык инде Әстерхан татарларының балык булган, чөнки алар Каспий диңгезе буенда яшәгәннәр, шуңа күрә алар балык бәлешләрен пешергәннәр, шулай ук аларның бәрәңгеләре булмау сәбәпле, алар ярмалардан пешергәннәр. Аерма буларак, аларның бәлешләрендә камыр күп булган. Әстерхан ханлыгы иде. Әстерхан ханлыгына нинди билгеләр куясыз, хөрмәтле казыйлар? 5 һәм 5. Әстерханга 4 5. Ханлыгына. Әстерхан. Хәерле көннәр, хөрмәтле кунаклар! Сезнең игътибарыгызга без Әстерхан халыгының милли киемнәрен тәкъдим итәбез. Күргәнегезчә, безнең милли киемнәргә барлыгы көнчыгыш яклар тәэсир иткән. Һәм шул хәтлек аларның яшәешенә дә бик зур тәэсир булган. Безнең Кытай яклары белән сәүдә итү юллары булган. Ул юллар Бөек Ефәк юлы дип аталган. Шул уңайдан безнең халык милли киеменә ефәк киемнәр килеп кергән. Күргәнегезчә, безнең монда икегә аерылган бай кешеләр һәм гади кешеләр. Бай кешеләр үзләренчә кызыл киемнәргә, бордовый шундыйрак киемнәргә киенергә булганнар. Һәм үзләренең байлыкларын күрсәтер өчен күкрәкләренә тәңкә такканнар. Үзләренең башында калфак булган һәм әлбәттә, барысы да кызыл төстән булган. Гади кешеләргә килгәндә, яулык, яулык ул гади кешене күрсәтә. Ике яулык кия торган булганнар һәм аны Әстерхан ханнары ханлыгында Тастар дип аталган, ә егетләрдә исә ул Мырза дип аталган. Шул уңайдан Аларның бөтен киемнәре дә гади тукымадан булган. Гади тукыма алъяпкыч та, эчке кием дә һәм өске кием дә шул гади тукымадан тегелгән булган. Шулай ук сезгә төрле бизәнгечләр турында әйтеп китәсем килә. Бизәнгечләр исә боҗралы алтын төстә булган, яисә Әстерхан ханлыгы бик кызу җирдә урнашкан, шул уңайдан аларда бик җиңел киенгәннәр. Әмма җиңеллекне күрсәтү өчен, нәфислек булу өчен әле бит әле бизәнгечләр дә кирәк. Бизәнгечләр исә ул боҗралы алкалардан була. Сез аны күрәсез. Һәм шулай ук бүрекне дә әйтеп китәсем килә. Бүрек ул исә кундуз дип аталган. Шулай ук читекләргә килгәндә, читекләр сары сафьяннан чигелгән булганнар, бизәкләре бик булмаган, тик бай кешеләр генә үзләренә моны ала алганнар. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Менә хәзер инде безнең бераз генә катлаулырак өлеше булачак. Менә хәзер тиз җавапта мин сорауны яңгыратам, кем беренче кул күтәрә, шуның шуның җавабын тыңлыйбыз. Сез монда утыргансыз икән, әйе, Кабиләнең атамалары. Ничек? Кабилә атамалары. Кабилә атамалары яки халык атамалары. Казан 5 балл, Әстерхан 4 балл, Себер 3 балл һәм Кырым 2 балл. Хөрмәтле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары, без сезгә Әстерхан ханлыгы турында әз генә сөйләп китик, һәм ризыклар белән таныштырабыз. Чәй гади генә булмаган, кара чәй булмаган, яшел чәй булган. Яшел чәйне дә сәер төсле эшләгәннәр, аңа тоз салганнар, сыер мае салганнар һәм дә сөт салып эчкәннәр. Шулай ук бик кайнатмалар популяр булган. Менә монда карлыган, бөрлегән кайнатмасы күрә аласыз. Шулай ук абрикос кайнатмасы һәм инде Әстерхан ханлыгында Әстерхан ханлыгы Бөек Ефәк юлында урнашкан. Шуңа күрә дә Азия илләреннән күп кенә җимешләр һәм чикләвекләр Россия, Россиягә һәм дә инде башка халыкларга килгән, шабак салганнар. Шулай ук инде әлбәттә балыкны кайнатканнар, кыздырганнар. Матур итеп инде табаларда өстәлдә төп ризык итеп куйганнар. Әлбәттә, шул әстерхан чикләве һәм дә инде терлекчелек үсеш алганга күрә казылык сыман ризыклар да бик популяр була. Чикләве дигәндә Алма кабы белән чикләвекне бер-берсенә төреп андый ризык ясаганнар. Бу чәйгә бирә торган. Шулай ук әлбәттә инде бик популяр ризык пряниклар һәм дә бавырсак. Һәм инде Әстерхан ярым чүле чүле тирәсендә башка берәр ризыкларны киптереп яисә каклап сакланганнар. Менә шуңа күрә какларга алманы күрә аласыз монда. Шулай Күмәгечтә кабак өлеше. Кабакны ныклы итеп салганнар. Эчтәге булган инде әзрәк була инде. Шулай ук дөге һәм иттән эшләнгән пәрәмәчләр. Киттек. Монда безнең егетләр өлеше, кызлар да бар. Зыян юк, анысы да бернинди каршылык китерми, кызлар монда булсалар да. Нәрсә турында сөйләшеп китәргә телибез? Әз генә безнең Менә шул бүген программага кертелгән әйбер атлар турында. Безнең менә очрашуыбызның мәкаль, татар халык мәкале дип әйтәбез инде, әйтеме, ул ир егетнең йөрәгендә иярләнгән ат ятар дип кочаклап ала да, ике яктан да тартып куйганнан. Йөгән йөгән шулай ук икегә аерыл, ике төрле була. Менә берсе авызлык белән һәм авызлыксыз йөгән дә бар, ат башына кигереп кенә куярга. Ансы нәрсә дип атала? Икенче исемдә. А? Намордник. Икенче исемдә авызлыксыз йөгән. Аннан соң Ничек син сөйләдең? Аннан соң яңгырлыкны, өстеннән аркалыкны. Аңгырчак. Ой. Бу тезлавоз буларак ишетсә, татар тезлавоз Владимирский. Чипкиста атлар түгел. Себер ханлыгы 5 балл, Казан ханлыгы 5 балл, Әстерхан ханлыгы 4 балл һәм Кырым ханлыгы 3 балл. Нәрсә кирәк булды соң инде миңа бу Әстерхан ханлыгының гореф-гадәтләре? Тагын бер икеле. Ә нигә нәрсә дип әйтәм соң мин? Ә, беләм. Тарихтан нигә бирмәем ди. Менә шулай дөрес булыр. Бәйрәм үткәрәләр, бу сезгә бүләк. Сезнең геолокацияз үзгәргән. Сез унбишенче гасырга Әстерхан авылына килеп эләккәнсез. Хәерле кичләр, Илназ. Күргәнебезчә, биредә туйлар, Әстерхан татарларының гаилә традицияләрен саклаганнар. Шуларның берсе, Фәтәхшан имамның йоласы. Кәләш кияү һәм кунаклар алдында йөзен каплап чыккан. Кызны, булачак ире нәселеннән булган хатыннар озата барганнар. Бу йола кәләшнең яңа туганнары белән танышуын сыйфатлаштырган. Йөзне ачканчы, һәр кунак тәлинкәгә акча куярга тиеш булган. Бөтен туйлар узгач, каенана яшь киленнең йөзен ачкан һәм иренең бүләген, ягъни түбәтәен кидергән. Балаларым, сезнең киләчәгегезне Аллаһка тапшырам. Бәхетле булыгыз. Сезгә иң изге теләкләр генә теләп каламын. Шулай ук туй ахырына җиткәндә дә кызыклы яллар дәвам иткән. Кәләшне киләчәктә гел уңышлар, яктылыклар, аеруча җиңел гомер итсен өчен, олы яшьтәге хатын-кыз, булачак хатын әни тирәсендә бии башлаган. Барлык явыз шайтаннар биюенә куркып, таралганнар, югалганнар. Сырга татарлары Нәүрүз бәйрәмендә бик күңелле уздырганнар. Алар моны Әләмәт бәйрәме дип йөрткәннәр. Ил затларының бер-берсен бер-бер артлы кочаклап каршы алу белән башланып киткән. Аннан соң халык җыелышып, хуш аваз көйләр көйләп, мәйдан уртасында биегәннәр. Чыннан да, һәр йоланың, гореф-гадәтнең, традицияләрнең үзенең мәгънәсе бар. Аларның Аларны истә калдырырга, онытмаска кирәк. Беренче урыннан әзгә генә калышып, бердән артык очкога калышып, безнең Әстерхан. Соңгы йола уеннары да бик матур иде. Киләсе елга хәтле аларны көтеп, әле бу соңгы безнең конкурс түгел, безнең әле декабрь аенда бик бухаров бар. Өченче чиректә безнең театр атна айлыгы бар. Шуңа хәтле бер айга биеп, без аларга тәмле чәкчәкләрне бүләк.